Ветераннар пленумында күтәрелгән төп мәсьәлә яшь буынны тәрбияләү булды. Өлкәннәрне илдә ватанпәрвәрлек тәрбияләүдә кыйбланың булмавы борчый. Бүген тәрбия нигезенең планшетларга бәйле булып калуы да, яшьләрне берләштерердәй оешма кирәклеге дә әйтелде. Яңа шартларда рухи, әхлакый һәм гражданлык патриотизмны тәрбияләүдә уңай күренешләр җәмгыять тормышына ныграк утырып керә. Бу юнәлештә ветеран оешмалары, сугыш һәм хезмәт ветераннары да өлешләрен кертәләр. Һәм алар бу эшне үзләренең бурычлары итеп исәплиләр. Мөслим лицейның ветераннар советы рәисе Альберт Иванов мәктәп елларында хәрби патриотик тәрбия бирүнең зур роль уйнавына басым ясады. Киләсе уку елыннан 10-11 сыйныф укучылары өчен башлангыч хәрби әзерлек дәресләре керә башлаячагы турында да әйтелде. Бу җиңүләрне без көтеп алабыз. Ветераннар белән бергә эшлибез. Алар безнең таяныч, асабыйны менә безнең инде ветераннар советы председательләре, безнең оңкылларыбыз. Утырышта чыгыш ясаучылар үз фикерен җиткерүчеләр дә күп булды. Бүләкләнүчеләр дә әз булмады. Тойгылда ул җирлеге ветераннар советы рәисе Рауль Менхаҗев Татарстан Республикасында ветераннар хәрәкәтен җәелдергән өчен мактау билгесенә лаек булды. Район ветераннар советы рәисе урынбасары Әлфия Измайлова Татарстан Республикасы ветераннар советының мактау кәгазе белән бүләкләнде. Мәлләтамак авыл җирлеге ветераннар советы рәисе Әнвәр Шәмсетдиновка район ветераннар советының мактау кәгазе, Улы Чакмак авыл җирлеге ветераннар советы рәисе Дилбәр Салимовага ветераннар советының котлау хаты тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.